Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез булар, Аллаһ насыйп итсә, гайбәт һәм бохтан турында. Сүз йөртү турында. Һәм дә ки бер караганда без әле моның турында күптән түгел генә сөйләшкән булсак та, әмма кат-кат искә төшереп китү бер дә зыянлы булмас. Чөнки күпме генә сөйләсәң дә бу турыда, бу эш һаман да эшләнә үзара. Эшләнә, дәвам итә, һәм моннан, мөхтәрәм кардәшләр, бик күп зыян күрәбез. Хәзер аның инде дөресен генә әйткәндә, вакыты да шундый, сүз белән кешегә зыян китерә торган. Хәзер элекеге кебек кыйнап, сугышып йөрмиләр шулай бит инде, сүз белән кешегә зыян китерәләр. Аның турында яман сүз чыгарып, әләкләп кемгәдер yetkizеп, менә шуның аркасында, мөхтәрәм кардәшләр, бераз сөйләшеп китәргә кирәк булыр шушы темада турында. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде мөселман кешесе үзенең һәрбер хылык-фигыленә бәя бирергә, аны контрольдә торырга тиеш. Безнең һәрбер әгъзаларыбыз эчендә җавап бирәсебез бар. Һәм иң пычрак гөнаһлар кылына торган безнең ике әгъзабыз бар. Ул да булса тел һәм ике бот арасында булган әгъзабыз. Менә бу әйберләр белән без иң пычрак гөнаһларны кылабыз. Кул белән, аяк белән аның кадәр күп кылып булмый. Кул белән күпме кеше үтерергә була? Аяк белән күпме йөрергә була? Алар арыйлар да туктыйлар. Әмма тел шулай бит инде, ул бер вакыт туктамый. Ул син арып беткәндә дә, хәлең булмаганда да, телең синең һаман әйләнә, телең һаман синең әле эшли. Инде кеше бөтен җире авыртып аунап ята, урын җирендә, шулай бит кулын да күтәрә алмый, сүгенә. Сүгенә ала, шулай бит теле һаман да аның эшли әле. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең инде армый торган менә шушы бер әгъзабыз телебез бар, һәм шуңа күрә аның өчен дә безнең җавап бирәсебез була. Мөхтәрәм кардәшләр, инде гайбәт белән бохтан нәрсә соң ул? Шулар турында, мөхтәрәм кардәшләр, инде Коръәни Кәримдә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһәлләзина аману иҗтанибу кәсиран миназ-занни инна бәгъдаз-занни исм. И иман китерүчеләр ди Аллаһ Тәгалә әйтә, күп фаразлаудан, уйлаудан ерак булыгыз ди, чөнки күп кенә уйлауларыбыз безнең гөнаһ ди. Зан бар фикер, уй. Татарча шулай бит. Фикер, уй дигән мәгънәдә. Бу, мәсәлән, фикерлибез дибез. Әйтик, берәр нинди әйбер турында фикерләп утырабыз. Эш турында, шулай бит, гомер турында, тормыш турында фикерләп утырабыз. Бар кем турындадыр уйлап утыру, бу фикерләү түгел. Бу уйдырма, фараз. Мәсәлән, бу кеше мондыйрак микән, булайрак микән, бу кешене монда күрдем нишли икән, бу монда булай итте микән. Менә шулай итеп уйлап утыру. Менә бу зан дип атала. Зан уйлау, шушы мәгънәдә килә. Аллаһ Тәгалә әйтә, андый уйлардан ерак булыгыз, чөнки күп уйлар ул гөнаһлы ди. Уйларыбыз, мөхтәрәм кардәшләр, чыннан да бит без белмәгән әйбер турында уйлап җибәрәбез кайчагында. Уйлап җибәрәбез. Мәсәлән, бер кешене күрәбез дә, ой, кара, бу кеше ямьсез икән, шулай бит. Аның хатыны да ямьсездер инде дибез. Ул бит инде теге автоматически бит инде, шулай бит. Моның хатыны да ямьсездер дибез инде. Теге хатын турында син уже начар уйладың. Шулай бит инде. Яки бер хатынны күрәбез дә, шул ук әлеге дә баягы матур хатынны үзебезгә уйлап куябыз. Бу нинди аңгырак эләкте икән инде дип. Шулай бит. Уй гына бу, теге әллә нәрсә бу бит, әллә нәрсә түгел ул, бер караганда. Әмма бу гөнаһлы уй. Син бит белмисең, теге кешене әле син күз алдына да китермәдең аны. Шулай бит инде. Менә бу уй, мөхтәрәм кардәшләр, шуның кебек уйлар безне гөнаһка кертергә мөмкин. Һәм инде ул гына түгел, Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә шушы аятны. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ла таҗассасу ва ла ягътаб бa'dukum ba'da. Һәм бер-берегезнең артыннан тикшереп йөрмәгез ди. Җусус шпион итеп йөрмәгез ди. Тикшереп йөрмәгез ди. Һәм бер-берегез турында гайбәт сөйләмәгез ди. Менә шушы уйлар ул китерә эшкә. Шушы эшләребез безнең анасын китерә гайбәткә. Менә ул шулай кырылган ул. Мәсәлән, бу кеше турында нәрсәдер уйладың, хәзер син аны тикшерә башлыйсың. Артыннан барасың, йөрисең, карыйсың, шулай бит, нишли икән? Нәрсә? Нишәдә икән бу? Нишләгәнен күргәч, шуны сөйлисең кешеләргә. Бер гөнаһ икенче гөнаһны алып бара үз артыннан. Менә әгәр дә эзләсәң, һәрбер кешенең дә языгы бар, гөнаһы бар. Һәрбер кешенеке бар эзләсәң.
Әле кичә 3нче көн генә бер егет белән сөйләшеп утырабыз. Мәчеттә безне бер хәзрәт укыткан иде, яшь хәзрәт. Укытты, гыйлемнәр бирде безгә, хәрефләр өйрәтте, дугалар өйрәтте. Ну, хәзрәт безне укыткач бит инде ул грамотный кеше, шулай бит инде. Шуннан соң берсендә клубка чыккан идем, шул хәзрәтне күрдем ди. Клубта йөри ди, ночной клубта ди. Бетте. Бөтен өйрәткәне юкка чыкты, шулай бит. Менә тикшерә башласаң кешене, аның һәрбер кешенең дә үзенең гынахы булырга мөмкин аның. Безнең дә бер мәктәптә бер укытучы бар иде. Тәмәке тартмагыз, тартырга ярамый, тегеләй булай дип анда сезгә тәкъдим итсәләр, юк җегетләр дип әйтегез дип безне өйрәтәдер. Бер заман карыйм урамда тартып утыра бу. Шуннан соң инде моның бөтен әйткән сүзләре минем өчен күпкә генә әйләнде, шулай бит. Менә һәрбер кешене дә тикшерә башласаң, мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер кешенең дә бар языгы, кимчелеге. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, тикшермәгез ди. Тикшермәгез ди, кирәкми ул сезгә ди. Тикшерсәң табырга була, тикшермәгез. Төпченмәгез һәм мөхтәрәм кардәшләр, аның турында яхшы уй калсын сездә ди. Әгәр дә инде күргәнбез икән, нишләргә? Вәлә ягдаб багдукум багда. Сөйләмәгез ди. Сөйләп йөрмәгез ди. Әгәр күргәнсез икән инде, сөйләп йөрмәгез, кирәкми ул сезгә. Күргәнсең икән син ул хәзрәтне ночной клубта, син кешегә әйтмә. Шулай бит. Менә мин аны тегендә күрдем, ул тегеләй, ул булай ди. Син күргәнсең икән инде аның тәмәке тартканын син кешегә әйтмә. Булды андый хәлләр. Әле әйтәм бит, имамнар җыелышыннан чыкканнан соң да кайбер хәзрәтләр читкә китеп тартып киләләр иде, тәмәке тартып. Аллага шөкер, алар төзәлделәр, ташладылар бу эшләрен. Шуңа күрә аларга моны искә төшереп әйтеп торсаң, ул дөрес булмас иде ул, шулай бит. Һәрбер кешенең дә үзенең гынахы бар. Гынахы бар. Әмма моны мөхтәрәм кардәшләр сөйләп йөрергә дигән сүз түгел. Бу кеше булай итте, бу кеше булай итте дип. Менә шуның өчен дә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, бер-берегез турында сөйләмәгез ди. Бер-берегез турында сөйләү нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, "Аюхиббу ахадукум ан я'кула лахма ахихи майтан факарихтумуhu." Сез ди үзегезнең кардәшегезнең үлгән мәйт итен ашарын теләр идегезме ди? Сез аны яратмыйсыз бит ди. Шуңа күрә дә менә бу гайбәт сөйләү, башка кеше турында сөйләү, ул мөхтәрәм кардәшләр, аның итен ашау белән бер ди. Аның үләксәсен ашау белән бер ди. Һәм шундый кызык нәрсә бар. Кем турындадыр сөйләсәң, мәсәлән, гайбәтне, шулай бит инде. Аның итен ашау бер ди. Галим турында гайбәт сөйләү, агулы үләксән ашау белән бер ди. Ягъни үләксә булай гына сиңа зыян китермәскә мөмкин. Ашадың, сасы ул, тәмсез. Ну, ашыйсың да әзрәк эч китә дә бетте. Галим турында гайбәт сөйләү, галимле кеше турында, ул агулы үләксә ашауга тиң ди. Ягъни бу очракта инде син үләсең. Бу очракта син беттең дигән сүз. Үлдең дигән сүз. Менә шуңа күрә дә бер-беребез турында, бигрәк тә инде шулай бит инде гыйлемле кешеләр бар икән, алар турында әлбәттә дөрес булса да сөйләргә кирәк түгел. Бездә бит шулай башлана. Карале ди, хикмәт өчен генә сөйлим ди. Гыйбрәт булсын, гайбәт түгел ди, шулай бит. Менә шулай дип башлана бездә бөтен эшләр, шушы инде гайбәтләр. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безне мондый нәрсәләрдән тыя. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Инна димаакум ва амвалакум ва аградакум харамун алейкум." Сезнең бер-берегезгә каныгыз, малыгыз һәм намусыгыз харам булды ди. Ягъни бер-беребезнең каны безгә харам, без аны бу канны кыя алмыйбыз. Бер-беребезнең малы безгә харам, без аны кыя алмыйбыз. Һәм бер-беребезнең намусы безгә харам. Ягъни бер-беребезнең намусына без тап төшерергә безгә тыелган, харам. Гайбәт белән бу гынахның эчесендә эшләргә була. Мәсәлән, кем турындадыр бер нәрсә сөйлисең дә, ул кешене үтерәләр. Аның канын син кыйган буласың. Яки гайбәт сөйлисең дә, аның малын тартып аласың. Я булмаса, гайбәт сөйләп аның намусына тап төшерәсең. Бер сүз белән бу гынахның эчесендә кылырга була, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шушы гайбәт белән бу гынахның эчесендә кылырга була. Монда кеше үтерергә генә дигән сүз түгел, шулай бит, яки аның малын тартып алу гына түгел. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу әйберләр сезгә харам булды ди. Нәрсә ди? Ка хурмати яумикум хада. Шушы көннең харамлыгы белән сезгә харам ди. Шушы айның харамлыгы белән харам, һәм шушы шәһәрнең харамлыгы белән харам ди. Ул моны әйтә хаҗ вакытында, Мәккәдә вакытында. Менә шушы әйберләр шушы көнне нәрсә ничек харам булса, бу көн нинди изге булса,
минем әйткән сезгә сүземнең дә хәрәмлеге шуның кадәр хәрәм дип кисәтә. Менә ул мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук безнең өчен әлбәттә инде зур бер кисәтү булып санала, әлбәттә аңлаган кешегә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям көннәрдән бер көнне бер кабер яныннан китеп бара. Шушы кабер яныннан китеп барганда, ул үзенең сахабаларына мөрәҗәгать итә. Нәрсә ди? Иннахума югаззабани ма ва ма югаззабани фи кабирин. Менә монда ди, бу ике кабердә ди, ике кабердә ике кеше ята ди. Алар ди, газапланалар ди. Сез аларны ди, зур гынах өчен газаплана дип уйлыйсызмы ди. Икенче бер риваятта, Бухари җыентыгында килә, анда әйтелә, бу ике кеше ике зур гынах өчен газаплана ди. Нинди гынахлар өчен? Беренчесе аның ди, сүз йөртүче иде ди. Яла ягучы сүз йөртүче иде ди. Икенчесе бәүленнән чистарынмый иде ди. Ягъни истинҗа кылмый. Хаҗәтен үтәгәч, юынмыйча йөри иде. Менә бу ике гынах, мөхтәрәм кардәшләр. Ислам динендә бер вакытта да юкка гына ике әйберне бергә Аллаһ Тәгалә китерми. Яки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям китерми. Нәҗистән пычрану белән сүз йөртү, алар икесе ике пычрак, берсе кылына тән белән, берсе кылына җан белән. Берсе пычрата җанны, берсе пычрата тәнне. Әгәр дә син сүз йөртсәң, гайбәт сөйләсәң, син шулай ук үзеңне пычратасың. Кешене түгел, үзеңне пычратасың. Менә шушы сидектән ничек юынмасаң, ничек чистарынмасаң, син дә шушы гайбәт сөйләп, сүз йөртеп, нәкъ шулай ук пычранган булып саналасың. Менә моны, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям безгә аңлата һәм шушы хәдиснең дәвамында ул шушы каберләргә утыртып куя ике ботак. Һәрберсенә менә шушы ботаклар кырыганчы аларга җиңеләеп, кабер газабы җиңеләер ди. Шуннан безгә инде татарлар шулай бит кабер өстенә агач утырталар. Шушы хәдистән чыгып. Кабер өстенә агач, шуңа күрә безнең зиратларда урманга әйләнгән, шулай бит инде агачлар үсә. Шушы кабер өстендә утырган агач аларга җиңеллек бирә ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямның безне кисәтүе шулай бит. Ягъни гайбәт сөйләү яки сүз йөртү, ул шушы дөньяда да, ахиратта да кешене пычратучы һәм бозучы, шулай ук инде гынахка илтүче бер гамәл булып санала ди. Мөхтәрәм кардәшләр, инде русчада сөйләп китербез. А'удhu billahi минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о таких понятиях, как сплетни, аль-гыйба, бухтан, намима, клевета. Эти слова нам известны. Грех от этого нам известен, но совершаем мы этот грех периодически, постоянно. Почему я решил взять эту тему? Почему акцентировать внимание? Дорогие друзья, сейчас такие времена, когда люди страдают из-за чужих слов. Когда про кого что-то сказали. Будь это правда или неправда даже. И больше всего страдают именно из-за этого. Именно из-за этого страдают. Кто-то на кого-то показывает пальцем, кто-то кого-то осуждает за спиной, кто-то о ком-то просто распространяет ложные слухи. Это может быть и в день выборов, как, так скажем, да, как компромат. Это очень распространено среди политиков или среди бизнесменов. Это может быть, как говорится, и среди друзей, когда хочешь кого-то посрамить, начинаешь о нем рассказывать что-то. Это может быть и в семье, и везде. Поэтому хотелось бы остановиться на этой теме. Что такое сплетни? Аль-гыйба. Аль-гыйба, сплетни, это когда ты разговариваешь о человеке в его отсутствии. Когда пророк, саллаллаху алейхи ва сәллям, спросил, знаете ли вы, что такое аль-гыйба? То есть, знаете ли вы, что такое сплетни? На что сахабы сказали, Аллах и его посланник знают об этом лучше. Пророк, саллаллаху алейхи ва сәллям, сказал, аль-гыйба, сплетни, это рассказывать о человеке то, что ему не нравится. Сахабы сказали, рады Аллаху анхум, а если это в нем есть? А если это в нем есть? Мы ведь, когда рассказываем,
Например, сплетни, мы же не думаем, что мы делаем что-то плохое, мы же рассказываем то, что есть. А что пророк саллаллаху алейхи сказал? Если вы рассказываете о нем то, что есть, это гиба, сплетни, а если вы рассказываете то, что в нем нет, то это бухтан. Это уже клевета. Бухтан с арабского языка переводится как изумление. Изумление поражаться чему-то. Почему? Вроде, где здесь там клевета, где здесь что, да? Почему тут надо изумляться-то? Почему здесь надо поражаться? Потому что тот человек, о ком сказали, он поражается, изумляется. Он говорит, как так, я же этого не делал. То есть он поражается. Он говорит, как так, я же этого не говорил. Вот поэтому это называется бухтан. Бухтан. Что такое аннамима? Это тоже клевета, рассказывать о человеке что-то с целью его опорочить или унизить. Это уже клевета, когда ты распространяешь о нем слова специально. Специально. То есть берешь что-то, да, и переносишь куда-то, кому-то, другому человеку. Дорогие друзья, естественно, в нашем обществе мы не всегда следим за своим языком. Не всегда. Да, мы можем о ком-то сказать плохо. Даже вот, например, невзначай, просто невзначай. Но это не значит, что когда мы услышали это, надо бежать и передавать тому, о ком это сказали. Однажды Муса, алейхиссалям, попросил у Аллаха. Он сказал, о Аллах, сделай так, чтобы обо мне никогда плохо не говорили. Аллах Тааля сказал, о Муса, я даже себе этого не позволил. Я даже себе, говорит, этого не позволил. В каком смысле? Даже об Аллахе говорят плохо. Правильно? Даже об Аллахе говорят плохо люди. Говорят, что у него там есть дети, говорят, что он злой, что он немилосердный, что он людей наказывает, что он вот делает больных людей там и так далее и тому подобное. Даже Аллах Тааля не застрахован сам от этого, то есть он сам даже себе это не позволил. Тем более о ком-то всегда будут говорить плохо. Однажды мы знаем, что в Коране есть две женщины, о которых в свое время было сказано плохо. Это Марьям, алейхиссалям, мама Иисуса, Айса, алейхиссалям. Они говорили, что она блудница, что она забеременела, не будучи замужней. Действительно, женщина забеременела без мужа. Как можно здесь уже подумать, правильно? Только богобоязненные остались верны и поверили, что это Аллах Тааля дал жизнь ребенку внутри нее, без отца. Ну и, соответственно, вторая женщина это кто? Это наша мама Аиша ради Аллаху анха, жена пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Когда про нее тоже пустили плохие слухи, что она сделала с кем-то зина. То есть прелюбодеяние изменила пророку, мужу, саллаллаху алейхи вассалям. И Аллах Тааля в обоих случаях оправдал их. Но, к сожалению, Аллах Тааля не всех нас оправдывает через Коран, через священные слова. Но имам Газали сказал, если ваша репутация чиста, то та клевета, которую на вас говорят, со временем она забудется. Поэтому нужно сохранять свою репутацию, свою чистоту. Со временем все равно это отлипнется от нас. Все равно люди поймут, что это неправда. Но вот тот, кто это сказал, уже навечно останется грешным. Это самое плохое. Он сам останется опозоренным. Поэтому то, что человек, так скажем, делает что-то плохо, это может быть. Но не обязательно об этом говорить всем подряд, даже если это правда. А тем более, если это неправда. Если вас так беспокоит эта тема, подойдите к этому человеку и спросите, что это было? Зачем ты это сказал? Или зачем ты это сделал? Если это вас так сильно беспокоит. А если вы решили это за спиной рассказывать, то это, дорогие друзья, просто подлость. Это делается с двумя целями. Первое – это высокомерие, второе – это зависть. Высокомерие, когда ты о ком-то плохо говоришь, ты хочешь его унизить, а себя возвеличить. Это высокомерие. Иначе зачем рассказывать о ком-то то, что вообще тебя не касается? Ты хочешь себя возвеличить. Ведь всегда же так, да? Например, приходят и говорят тебе, вот этот человек сделал то-то, то-то, то-то. Он же никогда не говорит, я тоже такой же. Правильно?
Он же никогда не говорит, я тоже такой же. Или, например, на работе, да, приходит один сотрудник и начинает жаловаться начальнику. Вот этот вор, этот опаздывает, этот такой, этот сякой. Начальник спрашивает, а ты какой? А я хороший. А я хороший. Он же не будет говорить, я делаю все это вместе, а я вор там, ворую. Он не будет так говорить. Поэтому делается из-за высокомерия, чтобы себя возвеличить, а других унизить. Или из-за зависти. Когда ты видишь у кого-то то, что у него есть, хочешь, чтобы это у тебя тоже было, или ты завидуешь и говоришь, я этого более достоин, и начинаешь его унижать. Это тоже, опять-таки, связано с высокомерием. Зависть – это тоже связано с высокомерием. Поэтому, дорогие друзья, вот смысл гайбата, клеветы, и вот смысл, дорогие друзья, почему это делается. Пророк ﷺ сказал, «Я магшара ман аслама билисанихи, валям юфтил иману иля кальбихи». О люди, о те, которые уверовали языком, но иман не зашел в их сердца. О те, которые уверовали языком. То есть на языке вы молодцы, да? Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах, альхамдулилля, иншаллах, маша Аллах, но иман, говорит, в сердца не вошел. Ля ту'зуль муслимина, ва ля ту'айрухум. Не вредите мусульманам и не унижайте их, не ищите их недостойные места. Ва ля таттаби'у ауратахум. Не ищите в них изъян. То есть те, которые унижают, вредят мусульманам или ищут их недостатки, это те люди, которые языком просто уверовали, а в сердце иман не зашел. В сердце иман не зашел. Вот даже если взять группу мусульман какую-то, да, которые, например, там, тут преподают, они как говорят? Мы правы, все неправы. Правильно? Даже в мечетях может быть такое. Имам говорит, я прав, он не прав. Даже когда меня спрашивают, вот тот имам так-то сказал. Я что хочу сказать? Не обращайтесь к другим имамам, кроме меня. Мне хочется так сказать. Я тут самый знающий, грамотный, к другим не ходите, садака все сюда несите. Только мне доверяйте, только у меня спрашивайте. Правильно? У любого возникает такое желание. Даже к врачу, когда подходишь и говоришь, вот тот врач меня поставил такую диагноз, что врач говорит? Эти врачи тупые, я только знаю. Правильно? Он говорит, они тупые, я только знаю. У меня опыт, знания, там туда-сюда, Европа, Америка и так далее. Вот поэтому это те люди, которых иман только на языке. Они никогда не будут унижать других людей. Они наоборот скажут, да, они так сказали, это тоже правда. Но эта правда подходит, например, для определенной группы людей или для определенной страны. А вот у нас здесь принято вот так. Понимаете, это же можно сделать культурно, можно сделать красиво. Не обязательно кого-то опорочить, какого-то имама. Иногда какой-то имам может неправильно ответить, например, на вопрос. Мне вчера звонит бабушка одна и говорит, мне, говорит, один имам сказал, дабстай, точнее, женщина сказала, что если, говорит, вы уразу не держите по болезни, они фидия платят, уразу не держат, то ляйлятуль кадр, ночь предопределения, вам искать не надо, и там ничего делать не надо, у вас все равно ничего не принимается. Это сказала, то есть, одна абастай, да? И эта женщина мне звонит, что мне сейчас, говорит, делать, как быть. То есть, неужели мы, говорит, не должны искать ночь предопределения? Почему мы не можем в эту ночь молиться? У нас что, говорит, ничего не принимается? Вопрос такой, да? Я, конечно же, сказал, что эта абастай ничего не знает, она полная... Да. Хочется так сказать, правильно? Никого не слушайте там и так далее. Ну, поэтому уже по-культурному выходишь из этой ситуации. То есть не унижая никого, соответственно, и так далее. И вот из-за этого у нас начинаются проблемы у мусульман. Проблемы у мусульман начинаются. Иногда человек, который далек от ислама, он говорит, а кому, говорит, кому верить-то, говорит? Вот вы, говорит, ругаете его, и ему идешь, он ругает вас. А кто прав-то? Что делать-то? То есть человек вот просто со стороны, он в шоке. Он говорит, а что делать-то тогда? Вот поэтому, дорогие друзья, не надо искать изъяны друг в друге. Они могут быть. Не ищите в них недостатков. Если искать, то мы найдем.
В каждом из нас есть недостаток. Я могу сейчас вот подряд перечислить: короткий, высокий, слепой, худой, хромой, дурак и так далее и тому подобное. Пожалуйста, у каждого есть недостатки. И только тот видит чужие недостатки, который не видит своих. Который не занимается своими недостатками, только тот видит чужие. А недостатки есть у всех. И поэтому Аллах Тааля и Пророк саллаллаху алейхи говорит: فَإِنَّهُ مَنْ تَتَّبَعَ عَوْرَةَ أَخِيهِ الْمُسْلِمِ. И тот, кто ищет недостатки своих братьев, تَتَّبِعُ اللَّهُ عَوْرَتَهُ, то Аллах ищет его недостатки. Аллах находит его недостатки. То есть ты ищешь в человеке, ты можешь не все знать. А твои недостатки начинает Аллах Тааля уже показывать. И что происходит? وَمَنْ تَتَّبَعَ اللَّهُ عَوْرَتَهُ يَفْضَحُ وَلَوْ فِي جَوْفِ رَحْلِهِ. И у кого Аллах найдет недостаток или ищет недостаток, тут будет опозорен даже у себя дома. Даже у себя дома. То есть перед твоими родными раскроются такие твои качества, о которых они даже не знали. Они думали, что ты такой, а оказывается, ты не такой. То есть ты будешь опозорен даже у себя дома, не говоря уже среди чужих людей. Вот это, дорогие друзья, естественно, очень такой опасный момент. Когда такого сахабу, как Мағиза, рады Аллаху анху, забили камнями за прелюбодеяние, то есть он был женат, сделал зина, признался в этом, и его забили камнями. И на обратном пути один из сахабов сказал, рады Аллаху анху, Мағизу, говорит, забили как собаку. То есть он хотел унизить его. Его, говорит, забили как собаку. Мол, он сделал грех, так ему и надо. Типа этого. Пророк, саллаллаху алейхи был там, ничего не сказал, они шли дальше, и они наткнулись на мертвое тело животного, тушу, разлагающееся тело туши животного. И тогда Пророк, саллаллаху алейхи пришел с сахабами, встал рядом с этой тушей и сказал: «Инхаша минха, кушайте это». Кушайте это. И тогда сахабы сказали: «Я Расуль Аллах, нанхашу джифа, неужели, говорит, мы будем кушать вот эту вонь? Это падаль, неужели мы будем кушать?» И Пророк саллаллаху сказал: «Ма асабтума мин ахикума антана мин хади». То, что вы сказали о вашем брате, это вонючее, чем это. То, что вы сказали, говорит, там, про брата, забитого камнями, да, это, говорит, вонючее, чем это. А что они сказали? Они сказали правду. Они же не чистого человека осуждали, правильно? Они осуждали грешного человека, но человека, который получил наказание за это и покаялся. Вот иногда мы такие жестокие, что мы не можем простить людей, которые сделали какой-то грех, но потом покаялись. Не можем простить этого. И начинаем им припоминать через года. А ты был таким-то. Особенно, да, это если он стал имамом. Очень много у меня таких историй, да, приходят и говорят: вот у нас в мечети имам, который в свое время бил свою жену. Или в свое время там пил водку. Или такой-такой-то. И что, вот действительно, конечно, им печально это видеть. Но я им говорю: вы понимаете, он пил водку, сейчас бросил, не пьет. Вы пили водку, до сих пор пьете. Вы пили водку, до сих пор пьете. И вы осуждаете этого человека. Не имеете права. Он осознал свою ошибку, а вы до сих пор не хотите осознать свою ошибку. Вы что, хотите, чтобы он дальше пил? Чтобы ваш мулла дальше пил? Хотите этого? Вот человек не может простить чужие ошибки, которые они совершили уже давно. Уже давно. Да, понятно, если он до сих пор не поменялся, это одно дело. Но если он поменялся, покаялся, мы не должны об этом вспоминать. И мы не должны уже об этом говорить, это уже тоже будет клевета и бухтан. И Пророк саллаллаху алейхи поэтому говорил: не говорите о мертвых плохо, это может навредить живым. То есть, бывает так, что какой-нибудь тиран плохой человек, а его сын хороший. Этот плохой человек умер, а сын остался живой, хороший, и о нем говорят: а это сын того козла. То есть, неужели это будет приятно этому человеку? Нет. Поэтому, говорят, даже о плохих людях не говорите плохое, если они умерли. Потому что это может навредить живым. Какой был фараон плохой, правильно? А жена была хорошей.
Правильно? Или жена Лута, алейхиссалям, какой она была плохой? А муж был пророком. А муж был пророком. Когда сейчас вот поэтому говорят о народе Лута, алейхиссалям, настолько говорят уже об этом народе, что как будто Лута, алейхиссалям, был предводителем гомосексуалистов. То есть его народ действительно занимался вот этим грехом. Содом и Гоморра. Но Лут, алейхиссалям, здесь ни при чем. Даже прицепилось к этим людям такое название, как Луты. То есть от имени Лут. Гомосексуалистов на арабском называют Луты. Причем здесь имя пророка. Правильно? Вот уже здесь как-то ненарочно, но можно вот так совершить грех. Поэтому, дорогие друзья, даже если они совершали когда-то, иногда это может навредить даже живым. Также, дорогие друзья, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал один такой хадис. «Ма мин имрин яхзалу имраан муслиман фи маудигин тунтахаку фихи хурматуху». Если какой-то мусульманин оставит другого мусульманина в ситуации, когда ему что-то угрожает, то есть что-то угрожает вообще в целом, да? Или же «ва тунтакасу фихи мин гиртихи», или когда его честь задевают. «Илля хазалаху Аллаху фи маутинин юхиббу фихи нусратаху». Аллах Тааля оставит его самого в такой ситуации, когда ему понадобится помощь. О чем это говорит? Если, например, где-то вашего брата порочат, о нем гайбат говорят или клевету, что мы должны сделать? Мы должны взять это слово и дальше понести. Мы должны остановить этого человека. Да, например, кто-то что-то сказал. Это кто-то услышал, принес тебе, говорит. Да? Принес и тебе говорит. Вот он так-то, так-то сказал. Ты что должен сказать? Все, понял, сейчас дальше. Дальше понесу, да? Собираешь людей. Джамагат, я вот услышал такое-такое-то, новость там и так далее. Ты должен говорить. Ты мне передал, больше никому об этом не говори. Ты должен вот так сказать. Больше об этом никому не говори. Хорошо. Вот ты мне сказал, ты посчитал нужным, я приму меры, какие полагаются. Дальше никому не говори. Дальше никому не говори. То есть ты должен защищать честь своего брата. Иногда мы становимся невольными слушателями или участниками сплетни. Каким образом? 3 человека говорят сплетни, мы 4-й стоим. Мы ни о ком ничего плохого не говорим, но и не останавливаем этих 3. Иначе ты будешь белой вороной, правильно? Надо же стоять, прикалываться там. Мы же все вместе, компания, пацаны там, туда-сюда. Если ты будешь там по-другому говорить, это что будет уже? Неправильно же, правильно? Поэтому стоишь, слушаешь, они смеются, ты тоже смеешься. Ты тоже участник всего этого. Ты не должен бояться, что эти пацаны на тебя плохо посмотрят. Ты должен сказать: ребята, давайте не будем об этом говорить. Если они тебя не послушают, ты должен уйти. И не думайте, что это на них не повлияет. Не думайте. Как только ты уйдешь, они прекратят это говорить, потому что они понимают, что плохо сделали. Вот поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит именно про этот случай. Защищайте честь своих братьев, мусульман, своих родственников, своих друзей. Защищайте их честь. Не надо, наоборот, порочить. Сейчас мусульман порочить больше всех сами мусульмане. Сами мусульмане. Там статья сразу выходит, сразу другой мусульманин выходит на эту статью, да, и начинает там говорить: вот это так и так далее. Поэтому надо действительно уже о себе тоже подумать, потому что Аллах Тааля может тебя оставить в такой ситуации. И в продолжении хадиса пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: но если, говорит, вы будете помогать своему брату-мусульманину, защищать его честь, его достоинство, то Аллах Тааля будет защищать вашу честь и достоинство. То есть вы сами будете защищены. Вы сами будете защищены. Вот таким образом, дорогие друзья, хотелось бы завершить сегодняшнюю эту проповедь. Надеюсь, вы меня правильно поняли, дорогие друзья. Надеюсь, меня правильно поняли. И я предостерегаю каждого, в том числе и себя, чтобы мы говорили друг о друге что-то плохое.
Если уж вам совсем не вмоготу, совсем вот уже язык чешется, вы не можете ничто поделать с этим, да? Не можете ни привязать, ни прижечь, ни укусить, тогда разговаривайте без имен хотя бы. Как я, например, делаю, да? То хотя бы без имен разговаривайте. Вот такой-то человек. Если вас спросят, кто это, ай, забыл имя, то хотя бы так уж. Я уже о большем и не смею просить, как говорится, да? Хотя бы вот так. Если уж совсем язык чешется, хочется вспомнить аят, где сказано: говорить следует только в 3 случаях. Чтобы поминать Аллаха, чтобы призывать к хорошему или удерживать от плохого, или чтобы примирить людей. Дальше другие слова – это уже пустословие. Это уже пустословие. Зачем врачу разговаривать? Он должен лечить. Зачем автомеханику разговаривать? Он должен чинить, правильно? Разговаривать может только тот, кто делает зикр. Намаз читает, Коран читает, зикр делает. Или тот, кто призывает к хорошему, остерегает от плохого. Это, например, хазраты, какие-нибудь дикторы там, да, или там певцы, там, ну не певцы, это писатели, например, там и так далее, да. Певцы, они хорошему иногда призывают, но чаще всего не призывают, да. Поэтому... Или же, когда вы примиряете людей. Ты открываешь рот, чтобы примирить людей. Брать знания – это призывать к хорошему или удерживать от плохого. Это сюда же относится. Брать знания. А дальше зачем разговаривать-то? Дальше зачем? Смысла нет дальше болтать, правильно? Вот поэтому Аллах Тааля нам разрешил только вот эти 3 случая. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.